Хайырлы көн, хайырлы кеш, Дөнья студиясын караучылар. Бүген бездә кунакта Татарстанның халык артисткасы, бик күпләребезнең яраткан җырчысы Хания Фәрхи Биктахирова. Хайырлы көн, Хания. Хайырлы көннәр. Хайырлы көн Гөлназ, хайырлы көн, хөрмәтле милләттәшләребез дип дәшигән. Хания, менә без Дөнья студиясы төзелгәнгә безнең хәзер 1 ел вакыт узды. Без синең белән икенче тапкыр шушы студияда очрашабыз, ләкин бу студия хәзер безнең оешты, матурайды. Шушы 1 ел дәвамында синдә шактый гына уңышлар да булгандыр, уңышсызлыклар да булгандыр. Менә шушы нинди яңалыклар белән яшәп алдың? Елга уйма асарга буладыр инде хәзер. Ел узып бара. Рәхмәт. Беренчедән котлыйм. Менә шушы матур студиягыз белән җыйнак кына, матур гына. Бу безнең өчен, артистлар өчен дә бик нык кирәкле әйбер. Үзгәрешләргә килгәндә, уңышсызлыклар бәлки мин үзем шундыйрак кешедер искә төшерәсем килми, юк кебек алар минем. Алар уза китә торалар, әйбер. Уңышсызлыкларым бары тик менә очраклы рәвештә икенче этаждан егылып төшеп, мин әлбәттә җәйне кызганычка каршы быел күрәлмәдем дип әйтергә мөмкин. 22 июньдә булды шушы хәл. Шуннан соң мин ике аягым, колым сынып ятырга туры килде. Әмма алар артта калды. Узды. Шуннан соң мин менә шушындый бик үкчәләргә чыгып, сәхнәләрдә бик җырлыйм, Аллага шөкер. Искә аласыз ким. Калганына караганда, Ходай Тәгалә үзе теге ярдәм итеп торадыр. Уйламаганда мин булай ук җиңел яңа программаны эшләп чыгалганым юк иде. Түшәктә ятканда бик күп җырлар өйрәнермен дигән уем берничә тапкыр килеп төште, әмма анда мин хәләтем алай ук булмагандыр күрәсең. Әмма ике атнада тиз генә үземнең күңелемә якын булган җырларны эшләп, яшьләрем белән эшләп, ансамбль бездә безнең хәзер яшь кешеләр, җегетләр, яшь җырчы кызыбыз да бар. Бик матур гына башкарып чыгып, менә Казанда булдык. Күрсәттек Казан тамашачыларына, һәм дә инде Уфа тамашачыларына. Һәм без әле генә күптән түгел генә шул Уфадан туры Мәскәүгә очып, бик зур турда булып кайттык. Анда инде җырчылар, минем иҗатташ дусларым дип әйтим инде, бик күп зур шәһәрләрдә бик уңышлы йөреп кайттык. Мин ни өчен буларны сөйлим, чөнки безнең ул уртак эшебез бит инде. Уртак шул ук, чөнки Россиянең төрле төбәкләрендә яшәгән безнең милләттәшләребезнең каршы алуы. Без бит инде быел бигрәк тә мәдәният елы игълан ителде бит инде. Россия Федерациясы буенча да ул, Татарстан Республикабыз буенча да. Инде менә сез алып барган эшләр белән бер рәттән иң телне, мәдәниятне саклап калырга күп урын яулап алган ул җыр дип әйтер идем шулай ук. Җыр бик тиз барып җитә халыкның күңеленә, әйтергә теләгән фикереңне, уеңны һәм сеңдерергә теләгән шул фикерләрен дип әйтик, җиңелрәк җыр аша җиткерүе. Хания, беләсеңме, менә минем синең концертыңа бардым, карадым, яңа җырлар да күп. Менә элеккеге җырларга да игътибар иткәнсең, ишетсен бар дөнья, дөньяны яңратам, ул мин сине яратам, яратам. Ул битеге хатын-кызларның күңеленә, иратлар күңеленә керә торган шундый матур җыр, ул синең электән килә торган җырларыңның берсе. Менә минем ишетәсем килә, бәлки шундый элеккеге җырларда хит булган җырларны җырлап, бер аерым концерт программасы күрсәтәсе килмиме синең? Булыр ул, Гөлназ, аңа әллә ни күп эшләргә кирәк түгел. Минем үз студиям бит инде, үземнең аранжировкалары, осталары, ансамблемдә өчәүләр алар җегетләр, әллә кая урамга чыгып йөрисе түгел, чөнки элекке җырларны әлбәттә аранжировкаларын заманча итеп эшләргә кирәк. Тик әле теге шул тиклем күп минем яңа җырлар, материаллар, шуларны аралап чыгасы килә. Беренчедән, икенчедән, монсы әз генә җиңелчәрәк кенә адым атлау була бит. Теге аның өчен күп миңа вакыт кирәкми, мин аны рәхәтләнеп эшли алам. Хәзер инде менә әйткәнеңчә, теге әйткәнеңчә ишетсен бар дөнья, мин сине яратам, ул бит инде чында сары, үпкәләсәң әйдә, үпкәлә. Ул бәхеткә түзеп кара, менә бүтән шундый җырларны, питрәчләрне, элдермешләрне бергә кушып, халык шундый җырга, менә шул җырларыңа да сусагандыр сымак диелам. Гөлназ, менә алар бит чыннан да теге өскә кигән күлмәк тәнеңә якынрак үзеңнең күлмәгең дигән әйбер, аннары үз балаларын кебек. Ул аз генә теге залда отырган тамашачы бер
үзлексез гел үзенең яраткан җырларын тыңлап кына утырып йөрәкләре тотмас микән? Рәхәт булыр, җөрәк тотына рәхәт тоту булыр дип уйлыйм. Бу әйтелгән фикерегезне мин аны күңелемә йөрәгемә салып куям. Әмма менә бит инде ул шул адым, шул эш буенча без эшлибез. Әлбәттә, яңа җырлар, яңа композиторлар, шагыйрьләр белән көндә очрашып торам әле. Шушы арада ниндидер теге язгы ташкын кебек иҗат китте. Әйе, алар белән очрашкан ничектер вакыты да табылып тора. Әмма бит инде киләсе менә бер ярты ел калып бара. Юбилей 2-5-ле, шуңа инде мөгаен менә шушы теге иңдәге булган багажны матурлап, бер юбилей гына җитәр микән ул? Менә ансы икеле, әйе. Ансы да бар. Әйе. Әйе, менә син бит инде гел сәяхәттә кайчан шалтыратсам да менә бүген иртәгән кайтып керәсез, кичкә чыгып китәсез, кичтән кайтып керәсез, иртәгән тагын юлга. Яңадан Сибир якларына җыеласыз бит әле. Әйе, Алла бирсен. Омский, Томский, Кемерово, Новосибирский. Менә өйдән узакка чыгып китәсез бит инде ул Сибир яклары, анда менә кайтасы килү теләге көчле буладыр инде. Менә әле генә 20 көн әйтеп үтүмчә төрле шәһәрләрдә йөреп кайттык без. Монда бик каты йөрү юллар бер көн эчендә 800 чакрым уздык. Күз алдыгызга китереп карагыз аны. Чөнки автобусда bütün артистларны зур автобус, әлбәттә, уңайлыклары бар иде, әмма дә ләкин йокламыйча барып, нигә гримерныйга кереп, әзерләнеп инде әлбәттә тамашачы алдына сәхнәгә чыгу тагын күчеп киткән чакларда булды. Җиңелдән түгел. Әмма монда иң минем өчен ана буларак, дәвани буларак Алсуым, әйе, Алсуым бит инде беренче курста ул. Шуңа күрә аны озатасым килә, кашаласым килә, тәмләшләр пешереп торасым килә. Өйдә булганда инде мин барысында тырышам. Һәм дә инде әлбәттә менә хәзер шушы тапшырдан туры Әминәм, Ясминәм янына барам, йөрәк ашкынып тора алар янына. Көндә кызык, көндә яңалыгалар белән. Һәм дә инде безнең өебездә Габдулхайның әтисе, әтиебез 85 яшь була, аңа озакламый. Ул кеше яшендәге олы кешегә тәрбия бик нык кирәк. Алсуыма бик зур рәхмәтлемен, әлбәттә. Алсу ул бик зур йөрәкле, аңлый, тәрбияли. Алсу белән, әйе, Алсу белән. Шуңа күрә менә шул яклары бар инде аның, әмма менә хәзер сез әйткән Сибир якларына китәбез бит инде. Исән сау йөреп кайтырга язсын. Новосибирскига ук минем Кәрим Тинчурин исемендәге драма һәм комедия театрында эшләгән чакта спектакльләр белән барып җиткәнем бар иде. Әҗәрче буларак барып җиткәнем? Юк, Томскига да барып җиткәнем юк. Омскига да бер тапкыр булганым бар. Бик яхшы каршы алдылар, шыгрым тулы зал белән. Төмәндә инде еш булабыз, менә шуңа күрә. Сез Чиләбеләрдә буласыз инде? Булабыз. Анда Чиләбе инде үзебезнең күрше шәһәр шикелле шулай. Әлбәттә. Хәния менә репертуарны җыясың бит инде, карыйсың, барлыйсың. Синең өчен җырчы кеше буларак, син бит шигырьләр дә укыйсың, шигырьгә, сүзләргә игътибар итәсеңме, көйгәме? Алар яисә тәнгә килергә тиешме? Көй матур булып, аны башка шигырь белән үзгәртергә мөмкин булган җырлар юкмы? Бик яшь була. Менә мин бит инде үзем дә заманында, дип әйтик, җырлар языштырдым мин. Мин композитор да түгел, шагыйрь дә түгел, мин шигырьләр дә язам. Көйләрне дә күбесен мин үземчә дә боргалап җибәрәм, рөхсәте буенча авторларның әлбәттә. Шигырьгә бик еш кына үземнең кулым кермичә калмый. Чөнки җыр текстны инде ул сер түгел, барыбыз ул турда күп сөйләнелә. Җырга текстларны язу җырның шигыре ул аерылыбрактыр, әз генә җиңелрәк, җиңел канатлырак булырга тиеш. Әлбәттә аның бар менә кыйнама язмыш дигән минем җырым бар. Андыйлары да, әмма аерым бер караш булырга тиеш. Шуңа җырның бит җыр әйтик инде алып җыр дигәч мин әллә инде ул минем нурлар сибеп торган кояш та шикелле, ул канатлы кош та шикелле. Җырның әлбәттә сүзе дә булырга тиеш, матур көйе дә, һәм менә шу матур сүзле, матур көйләне, матур итеп җыр итеп чыгарган матур тавышлы җырчысы да булырга тиеш, матур тавыш. Шуңа монда 3 факторда бик нык ул бик зур урын алып тора. Шигырь генә, көй генә дип әйтеп тә булмый, һәм тавышыңа туры килергә дә тиеш. Һәм әлбәттә инде шушы матур итеп очкан синең җырың беренче тыңлаганда ук тамашачы дип күтәреп алса, менә монда инде уңышлы дигән сүз.
Hani sen tövekkel kişinde men sana şapkatan da soqlanam da. Рәхмәт. Men seni hürmet итәм теге yıldız bulup da күккә менеп китмичә җирдә калган өчен, әйбит теге гади булып томашачы белән халык белән аралаша алган өчен. Рәхмәт бик зур. Икенчедән шуның тәвәккәл булган өчен мен сине күрдем авырып ятканда хәтерлим. Һәм бер айдан соң сәхнәгә чыгып баскан җигүчә түшүләрдә мен шок каттым. Менә ничек ул тәвәккәллек ул каян килә? Ул әтияне тәрбиясеннән ул геннар буенча күчкән тәвәккәллек микән ул? Әлбәттә, Бу көчле хатын дигән сүз бит инде. әтием ягыннан да заттан дип әйтегән, әнием ягыннан да, ул алар дини булулары белән, сабыр булулары белән, авыр язмышлылар ике яктан да. Һәм дә инде 17 яшьтән чыгып китеп, шул ук Мәскәүдә бит инде орысча әйткәндә выживание диләр, татарча менә шул үз-үзеңә генә ышанып, аякка басырга кирәк иде. Менә шушы синтез, авыл кызы, ялан тапып йөгереп йөргән Мәскәү, инде Мәскәү. Бит инде менә шушылар бөтенесе ныгыткан, авылның үзенең ныгыт ул ялан тапып йөргән шыныгы булган бит инде. Мәскәү монда сине бик каты читтән карап тора әле. Менә шуңа дыр дип уйлыйм. Аннары инде менә теге мин аякка басып китү бик авыр булды. Чөнки гәүдәне күтәрергә кирәк. Ул 2 ай ярым түшәктә ятканнан соң аяклар ныклап торып, сабый ничек аякка басып китә, менә шулай торып басасың да идәнгә авасың. Бер атнадан 30 август республикабыз көне бит инде. Мин анда барырга вәгъдә бирдем. Үземә сүз әйттем, мин торып басачакмын. Син бит гипсны бер көн алда салдырдың. Ошо бер көн алдарак, бер атна алдарак, хәтта бер атна. Шуннан соң Габдулхаин да кастель алды кулга. Бик шәмле кидем дә артымнан Габдулхай кастель белән шулай бара. Мин бит инде оялам, сер бирәсе килми. Филармониянең баскычы бик бик аның. Тиккә менәргә кирәк. Ул аттан тигеләп менә таян. Монда артистлар, кемнәр сахна артында, кемнәр генә. Мине нишмәм. Иңем белән генә әйттем, кычкырма инде, кычкырма. Силә белән килгән дусларыбыз бар иде залда. Кем ишеттек, кем юк. Алар бик якын туганнарыбыз кебек, Ралиф белән Галия инде залда концертта утырдылар. Бәйрәмгә менә шулай чит шәһәрләрдән килүче бик күп дусларыбыз бар безнең. Тольяттилардан, Самаралардан шунда бәйрәмнәргә инде. Бу юлысы килделәр Ралиф белән Галия. Мин сәхнәгә чыктым, биюче белән, җегетләр кул тотмый бит әле микрофонны. Мин оныттым да, мин шушы сул кулга күбрәк тотып өйрәнгәнмен. Сул кулга салам, төшеп китәргә мөмкин бит инде. Җегетләр булай басып карап тора, гомә искә төшеп, әкрен нәзәлә булай куям. Чәчәк бирәләр. Чәчәкне тотарга шулай, алырга кирәк, куярга кирәк. Мин инде барысына түзеп, моторына 2 җырны җырладык. Шуннан соң әйтте инде Миләүш Әләбиевна, әлбәттә йөзгә бит ул сызланучыга җырлары күңеллерәк булса да. Шуннан инде мотор гына имеш биюкчә белән чыгып киттем дигәндә, падуга инде сәхнәнең пәрдәсенә бер адым калырга мин аксаганмын икән. Шулай да. Шуннан чыктык та без инде Султанат ресторанына кичке үземнең әзерләргә хәл юк бит әле. Кул тотмый. Шакырган идек кичке ужинга, шуңа Ралиф белән Галия килеп иткәннәр. Хан көлеп елмаеп тора. Габдулхай минем арттан тагын таяк белән килә бит инде. Мин машина янына тизрәк безнеңчә әйтәм, теге тәтешлечә сыпырдым. Җайлап кына инде. Габдулхай һаман таяк белән килә, Ралиф белән Галия. Шуннан яңа туфли кидең булсын хәния. Шуннан кашларына барды да, шулайрак бит әле безнең галлар. Без сезгә әйтмәдек инде дип Габдулхай. Мин нәрсә әйтәм, менә шушы мине залда көтеп торган ул халыкның матур дип алкышлаулары. Менә шулай дусларымның җаннарын бүлеп бирдәй якын итүләре. Алар көч бирә әлбәттә. Менә бөтенесе җыелып килгән ничек факторлар дип әйтик икән инде. Һәм әлбәттә инде балаларымның булуы минем, әле әниемнең исән сау булуы. Мин көч бирә. Дөресен әйтәм. Мин бит инде кузгала алмыйча да менә төшемгә генә карап яттым. Бер кул белән тотынып торырга Габдулхай элеп куйды, спортсменнарның шундай тотынып тора торган бау. Икенче этажда алсу бит инде һәр вакыт, һәр даим әйтеп юк шул. Мин кирәкми булды кызым дип әйтәм дә, Габдулхай үтеше белән авылда булдылар, әти белән күпчелек кирәк әйберләренә. Менә бик зур гына уй килде минем. Берсендә менә анда бик уңайлы.
Şuna hamon aldırıp koydurmayam şul bağını. Başımını mine şunda ilmekке tağasım kelip tutundum men. Mine köşlü deyip aytasın da sen Gülnaz. Şunday şaklары da bol. Şunda men toqtal dep әнейім 84 yaşlık. 3 balasın жер қойынына тыққан әнейім бар. Шунан алсуым әлі кішкене. Алиям, балаларым, Габдылхай, мен Габдылхай, мен шулай айттырып, мен шулай тотынған кулдан. Мен шуңа көрә теге мен көчлемен дип яшаган җирдә ул абынып, дүрт аяклы атта абына диләр. Мен шулай абынып, хәлсезләнеп, көчсезләнеп, кеше күзенә карап ятырга берсенә дә язмасын. Мен шундый мизгелем булды. Һәм мен шул мин аны ныгытып куйдым күңелемә. Көчлелек җиңгән бит инде бу көчсезлек. Әлбәттә шулай. Чөнки асылмаган кешеләрне бит зыяратка да күммиләр. Ул менә җаныда аның уйнап тора. Җир белән күк арасында йөр, уны тапмый. Әллә нинди авыррак мәсьәләләргә кирип киткән. Хәния, менә безнең бүгенге сөйләшүебез ахырына якынлашып килә. Тиздән яңа ел, мотор бәйрәмебез якынлаша. Ләкин әле сезнең эшләрегез алда, гастрольләр көтә алда бит. Менә безне карап утыручы тыңлаучыларыбызга, караучыларыбызга дөнья студиясының тамашачыларына нәрсә дип әйтергә теләр идең? Яңа еллар җитә, дуслар. Минем әле теге инде хәзер ярты елдан пенсияга чыгар яшем җитсә дә, күңелемдә сабыйлыгым һаман да сүнмәгән әле минем, учак кебек дөрләп янып тора. Барыбер шул яңа ел мөгъҗизасына ышанам мин. Менә анда барыбер үзенчә бер аерым аура. Барыбер шул балаларыңа, сабыйларыңа ниндидер яхшылык эшлисе килә, ниндидер әкияти бер бүләкләр эшлисе килә, бәйрәмне ниндидер матур итеп үткәрәсе килә. Шуңа күрә әлбәттә көндә яңа елда булмый, көндә бәйрәм дә булып тормый. Чөнки ул аны бәйрәмне көндә булса бәйрәм икән аңламас идек. Ничек кенә булмасын, һәрбер көннәребездән без ям таба белеп, тәм таба белеп, якыннарыбызга сөенә белеп, кадерләребезне белеп яшәргә насыйп булса иде, ул һаман кабатлана торган баналь сүзләр булуына карамастан, алар теге мин аны һаман әйтәм, Коръәннең һәрбер дугасын кабатлап укыган сайын көчегенә арта дип. Шуңа күрә бу сүзләр кабатланса да артык булмастыр бүген дип әйтәм. Исән сау булыйк. Әле bir künde şunday matur cümle aytdı İlşat Yunusovich. Jırlap yaşayık, hem jırlaganını tınlap yaşayık. Менә мин нәкъ шушы сүзләргә кушыласым килә. Jırlap, bir-birimizni тыңлап, аңлап, саулыкта, муллыкта, исәнлектә яшәргә насыйп булсын, дуслар. Амин, шулай булсын. Хөрмәтле тыңлаучыларыбыз, бүгенге очрашуыбыз шуның белән ахырына якынлашты. Бүген бездә кунакта Татарстанның халык артисты, бик күпләребезнең яраткан җырчысы Хәния Фәрхибек Таһирова булды. Ә мин сезгә хәерле көннәр, имин кичләр теләп сау булышам.